Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 сентябрь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшырубызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. Бүген халыкара демократия көнен билгеләп үтәләр. Әлеге көн ООН оешмасы белән тәкъдим ителгән. Грек теленнән тәрҗемә ителгәндә халык һәм хакимият дигән аңлата. Демократия кешеләрнең ихтыяҗларын ачык чагылдыра алуларын күздә тота. 1922 елның 15 сентябрендә Россиядә санитария-эпидемиология хезмәте барлыкка килә. Бүген шушы өлкәдә эшләүчеләрнең рәсми булмаган бәйрәмнәре. 2000 елның 15 сентябрендә Австралиянең Сидней шәһәрендә 27-нче җәйге Олимпия уеннары ачыла. Барлыгы 199 илдән 10 меңнән артык спортчы катнаша. Россия 88, шул исәптән 32 алтын медаль яулап, икенче урынга чыга. Кичә мәдәни җәмәгатьчелек милләтебез зур югалту кичерде. Халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Хәмдүнә апа чын мәгънәсендә халыкчан иде, шуңа да тамашачы аны беренче чыгышыннан үз итте. Хәмдүнә апа соңгы көненә кадәр иҗади тормыш белән яшәде, сәхнәдән аерылмады. Бар тик тамашачы дип бөтен күңелен биреп эшләде. 17 сентябрь пәнҗешәмбе көн Хәерле көн Татарстан тапшыруының чыгарылышы Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиеваның якты истәлегенә багышлыйбыз. Без дәвам итәбез. Замандашлары аның турында аны таланты өчен генә түгел, кешелеклеге өчен дә яраталар дип язып калдырганнар. Сүз СССРның халык артисты Василий Иванович Качалов турында. Бөек артистның тууына 145 ел уңайыннан Казанда уникаль күргәзмә ачылды. Менә 70 ел инде Казан тамашачысының иң яраткан театрларының берсе Казан Академия Рус зур драма театры бөек рус артисты Василий Иванович Качалов исемен йөртә. Театр турында Василий Иванович 10-12 яшьләрдә үк беренче тапкыр спектакль күргәч хыялына башлый. Беренче рольләрен гимназиядә укканда ук башкара. Санкт-Петербург университетында белем алганда юридик дәресләргә карата үзешчән театр репетицияләрен кызыграк дип таба. 1897 елда шакмаклы штан, башта цилиндр шляпә һәм кып-кызыл пальто белән мин Казанга килеп төштем дип искә алган Василий Иванович. Казан театр сәхнәсендә ул ичкенә сезон эшләп кала. 1900 елда атаклы МХАТ театрына чакыру алгач, Мәскәүгә юл тота. У нас хранятся его многочисленные... МХАТ театр музейында Качалов исеме белән бәйле шәхси әйберләр күп саклана, коллекциябыз бай. Билгеле, без әлеге күргәзмәне Мәскәүдә дә оештыра ала идек. Ләкин без уйлап, махсус Качаловка кагылышлы экспонатларны биредә күрсәтергә булдык. Чөнки башкалабыз Мәскәү һәм Петербургтан да ерак булган регионнарда тамашачы уникаль музей материаллары белән танышып торырга тиеш. Считаем, что необходимо проводить как можно больше культурных значимых событий в регионах страны, а не концентрироваться исключительно на московских площадках и в Санкт-Петербурге. Василий Иванович Качаловка багышланган күргәзмә 3 музейның уртак эше. Мәскәүнең Бахрушин исемендәге МХАТ театры һәм Качалов театры музейлары. Коллекция по истории российского театра, конечно, содержит большое количество материалов по истории МХАТа. Конечно, материалы, связанные с... Театр тарих коллекциясын МХАТ театры һәм Василий Иванович Качалов биографиясенә кагылышлы экспонатлардан башка күз алдына да китереп булмый. Казанның Качалов исемендәге театр тәкъдим ясагач, бик шатланып ризалаштык. Күргәзмәнең ачылышы билгеле сәбәпләр аркасында тоткарланып торды, ләкин без тукталып калмадык. Мәдәниятебезнең бик шәхесләре турындагы истәлекләрне без кадерләп сакларга тиеш. Все наши планы, но то, что мы из нее выходим с таким светлым, радостным проектом, мне кажется, это очень символично. И для театра, и для музея. Хранить память о наших выдающихся деятелях культуры – это наша главная задача. Бердә куелган уникаль экспонатларны тамашачы алдына чыгарулар белән музей җитәкчеләре шат булуларын ассызыклап үттеләр. Күргәзмәгә килүчеләр Качаловның театраль костюмнарын, артист катнашкан спектакльләрнең декорация эскизлары, шаржлар, портретларын күрә алалар. Һәрбер килгән театр тамашачысына күңеленә хуп булыр дип
ышанасы килә һәм ул безнең күңелләрдә озакка сакланыр. Кабатланмас зур вакыйга дип әйтер идем. Бу безнең гомумән театр сөючеләр өчен, гомумән театрның тарихын өйрәнүчеләр өчен дә һәм бигрәк тә безнең театр бүгенге көндә уку йортларында укучы яшьләр өчен кызыклы булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең театр музейларыбыз юк махсус. Менә бүгенге көндә Качалов театры музее ул үзе бер шундый менә пространствога әйләнеп бара. Театр чынлап торып та театр музеена әйләнеп бара. Шулай ук Василий Иванович Качалов турында замандашларының хатирәләре дә урын алган. Театр артистлары аларны укып китеп, күргәзмә ачылышына килгән тамашачыларны узган гасырга, Качалов иҗат иткән чорга күчерделәр. Театр тарихы бөек рус артисты легендар Василий Иванович Качалов исеменнән башка күз алдына китереп тә булмый. Сәхнәдә тудырылган аның һәрбер персонажы аның исеме кебек кабатланмас булып тарихка кирип калган. Күргәзмә ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Театр сәнгатен яратучылар өчен бу чыннан да зур бүләк, карамый калмагыз. Һәм без дәвам итәбез. Безнең җыр иҗади лабораториясе тамашачыларга нәтиҗәләрен күрсәтергә җыена. Концертка әзерлек турында һәм ни өчен тамашачы аны килеп карарга тиеш. Бу турыда мин студиябызның кунакларыннан сорап белермен. Бүген бездә кунакта җырчы Илүсә Хуҗина һәм шагыйрь Рифат Сәлах. Хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм кадерле кунакларыбыз. Исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне күргә. Бүгенге көнне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Гүзәл Сәгыйтова җитәкчелегендәге менә бу Каләп иҗади оешманың безнең җыр шушы бер проекты һәм бу проектның, бу лабораторияның максатлары да бик күркәм. Шулай бит, килешәсез минем белән? Әлбәттә, мин моның белән бик килешәм, чөнки безнең хәзерге эстрадада күп очракта инде менә шундый сүз бар, имеш, җырның җыртыгы юк дигән принцип белән йөрибез бит инде гадәттә. Нинди генә җыр җырласалар да, кайсының киеме матур булып бетми, сүзләре матур була, менә хәзерге эстрадада дип әйтгәндә, кайсының киеме матур түгел, сүзләре матур, яки анда менә шундый төрле кайсының җырчысы җырлый алмый. Шуңа күрә менә бу иҗат лабораториясе безнең җыр дип аталган. Минемчә, нәкъ менә шуны проблеманы хәл итә. Чынлап та без инде уйлыйдыр, менә яхшы шигырьгә җыр җырлап булмый дип. Мәсәлән, минем шигыремә җыр яздылар, һәм ул шигырьне мин гомумән җыр итеп күз алдына китерә алмый торган идем. Әмма яхшы композитор һәм яхшы җырчы булган чакта иң яхшы шигырендә җырлап була икән. Һәм моны белеп мин чын мәгънәсендә куандым. Һәм шушы лаборатория шартларында утырган вакытта шуны нәтиҗәгә килдем. Кара әле, менә элек без бит инде әйтәбез, СССР вакытында менә шулай тикшергәннәр, цензура булган бер кадәр дип җырларга карата. Һәм бүгенге көндә дә шундый әйбер киркертергә кирәк дип санамыйм. Ләкин менә мондый очраклар, менә мондый лабораторияләр ул барыбер безнең эстрадабызны югарырак дәрәҗәгә күтәрәчәк. Илүсә, сезгә бигрәк тә яхшы таныштыр инде менә бу репертуар туплау бүгенге көндә җырчыларга бу чыннан да катлаулы мәсьәләме? Әлбәттә, бу инде чын мәгънәсендә текстдан күбрәк зависит. Шуңа күрә текстны тапкач, аннары инде без аны композиторга тапшырабыз. Әйе, музыкаль яктан аны боетырга тырышабыз. Инде музыка кие салынгач, без инде аны аранжировщикларга бирәбез. Шулай ук алар да безнең җырыбызны боеталар, үсеш кертәләр шушы әсәргә. Һәм минемчә, шушы проект аша без инде шундый зур бер иҗади гаилә төзеп, шушында иҗат иттек һәм хәзерге көндә дә иҗат итүне дәвам итәбез. Мәсәлән, шушы безнең эшлегебездә без яңа әсәрләр тагын да тудырырга тырышабыз. Безнең шагыйрәбез Миләүшә Гафурова инде үзенең яшь булуына карамастан, мәсәлән, минем теләкләремне тоеп, матур шигырь язды, Дөнья әсәре дигән. Инде Гөлнара Тимербулатова аңа бик матур, бик җиңел, бик истә кала торган матур көй салды. Шуңа күрә без бүгенге көнгә кадәр аралашабыз, иҗат итәбез һәм шуны әйтәсем килә, без бер-беребезне илһамландырабыз. Бу инде иң зур бәхет. Менә бездә видео язма бар, менә моны карап китик әле. Бу нәкъ шушы җыр микән, Илүсә? Ага. Әйе, менә фотосы килеп чыкты. Ага, тавышында ишетсәк, нәкъ шушы җырның репетициясе барамы бирдә? Әйе.
Biz аны 1 июнь көнне балалар көненә багышланган көнне беренче тапкыр онлайн концертта чыгыш ясадык. Тамашачы ничек кабул итте, аларның фикерләрен белештегезме әле? Әйе, минемчә бөтен барлык тамашачыларга бу шушы җыр хуш килде һәм бу безне әлбәттә шатландыра, куандыра. Ә менә шагыйрьләр бүгенге көндә кайсы темаларга күбрәк иҗат итәләр? Biz инде гомумән ул бер вакытта да кеше ни темага иҗат итми икән дип шигырь каләм алмый инде кылына. Ничек илһам килә, шулай язасыз. Гомумән безнең тормыш турында, үзебезнең мәхәббәт турында әлбәттә, менә шундый темаларга үзеннән үзе туа ул, фәлсәфә әлбәттә, фәлсәфәсез булмый. Хәтта җырда да кайчаганда фәлсәфә кертергә ярамый диләр инде, менә мин теге эстрада җырларын беләм. Җырчылар белән сөйләшкән бар, зинһар фәлсәфә кирәк, менә бу җирен алып ат, бу җирен сыз дип әйткәннәр бар инде. Минем башка җырчылар белән эшләгәндә, менә бу җирдә кирсенчә менә бу безнең оешмада дип әйтәм, безнең җыр лабораториясендә ул кирәк. Кирсенчә анда ниндидер фикер кирәк, ниндидер яшерен сер кирәк. Менә шулардан башка менә югары музыкаль әсәр тумый да тормаган. Менә Илюса әйтеп китте инде аның төркемендә кемнәр булганы. Ә сезнең төркемдә кем булды? Без Илмира Кәлимуллина, Миләүшә Хайруллина белән бергәләп, Илмира Кәлимуллина җырчы, Миләүшә Хайруллина безнең композитор һәм бик матур җыр иҗат иттек, Ак фәрештә дип аталар. Тамашачыларга әйтеп китик, 1 октябрь көнне филармония сәхнәсендә шушы лаборатория менә шунысы да кызык бит әле. Бу төркемнәргә бүленүе җирәбә аркасында килеп чыккан шулай бит. Сез бер-берегезне сайлап алырлыкмы, андый мөмкинлек булмаган. Юк, сайлап алмадык. Һәм шунысы белән кызык та ул. Чөнки без, мәсәлән, кайбер авторлар белән, кайбер композиторлар белән эшләгән булуга карамастан, без инде шушы җирәбә аркасында калган икенче кешеләр белән эшләп карарга мәҗбүр булдык дип тә әйтер идем. Ләкин минемчә бу эксперимент бик уңышлы булды һәм шушы идеяга, гомумән шушы проект өчен Гүзәл Сәгыйтовага һәм шулай ук Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгына рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Бу безнең өчен бик зур эш, бу безнең өчен зур бәйрәм иде. Һәм шушы бәйрәм минемчә озын еллар безнең иҗатыбызны тагын да баетсын иде дигән өметтә калабыз. Менә афишага күз салсак, анда чыннан да бүгенге көндә татар эстрадасында җырчылар алдында әйдәп баручы шундый башкаручылар җыелган дип әйтәсе килә, шулай бит. Аннары бер шундый кызыклы фикер ишеттем. Күпмедер дәрәҗәдә куркып та торабыз диделәр. Ни өчен? Чөнки тамашачы ничек кабул итер икән бу җырлар? Чөнки булар теге тамашачы өчен аларга кулай, аларга ошар өчен генә язылмаган, ә булар чыннан да тирән мәгънәле, сүз ягыннан да, музыкаль бизәлеше ягыннан да бик матур шундый җырлар дип әйтәсем килә. Сез ничек уйлыйсыз, тамашачы ничек кабул итер икән менә бу проектта катнашкан җырларны, узган җырларны? Минемчә, иң мөһиме ул җырлар барыбер нинди генә профессиональ дәрәҗәдә булса да ул халыктан аерылмаган. Алар нәкъ менә халыкчан булулар белән дә аерылып торалар. Ул ниндидер теге опера сәнгатенә карый торган җырлар дип әйтмәс идем мин аларны. Алар гадиерәк, җиңелчәрәк шул вакытта, ләкин шул вакытта зәвыклы да. Менә шуңа күрә мин монда кирсенчә тамашачы каралы мондай җырларда була икән дип шаккатыр дип уйлыйм. Чөнки инде без дөресен әйтик, такмак тыңларга күнектек инде. Такмак тыңларга күнектек. Монда инде такмак түгел, монда югары дәрәҗәдә, югары сәнгать ала бирсә. Бүгенге көнебездә Илюса башкаруында генә булса да җыр ишетеп киттек. Сездән дә шигъри юллар ишетеп китсәк бик күңелле булыр иде дип уйлыйм. Үземдә шигырьләрем күктән сибелгәнме? Җир тузаны микән таралган? Мин үземдә шигырь бугай дуслар, йөрәк тибешеннән яралган. Мин үземдә шигырь генә җирдә, үтемле дә, аз да, кыска да, тулам кебек, бөтен галәмгә дә, сыям кебек ике учкада. Бик матур, рәхмәт, бик матур, әйе. Һәм инде жюриларны әйтеп китик. Кем бәя бирде менә бу җырларга? Һәм минем белүемчә, бөтен язылган җыр да үтмәде бугай, шулай бит, бу концертка аларны сайлап кына алдылар. Дөресме бу? Монда инде безнең жюриларыбыз бик югары дәрәҗәдәге, үзләре дә профессиональ булган шагыйрьләр һәм композиторлар һәм шул ук нәфис сүз осталары да бар иде араларында. Шул ук Разил абый, Рәмис Әймәт кебек шагыйрьләр безнең җырларыбызга да бәя бирделәр һәм бик танылган композиторлар шунда бер рәттән. Шуңа күрә бу җырларны чынлап та бөтенесендә алып бетерсәләр, бәлки кызык та булмас иде. Һәм шушылай сайлап алынган булуы да аның тагын да кадерлерәк. Барыбер ни генә дисәк тә,
иң югары дәрәҗәдә булганда да һәр вакыт менә без шигырьләребезне дә китапка чыгарганда бит сайлап алабыз. Бүтән шигырь дә әйбәт булмый, кайчагында төрлечә була. Шуңа күрә монда да сайлап алу бик әйбәт, бик уңышлы күренеш дип саныйм. Шунда әйтергә кирәк, әле концерт нәтиҗәсе концерт белән генә тәмамланмый, шулай ук диск чыгарга да җыйнасыз булгач шулай бит, әлеге проект буенча ярар. Без сезгә бар тик уңышлар гына телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгыз белән алдагы көндә дә безне тамашачыларны шатландырып торыгыз. Һәм инде әлбәттә кунакка рәхим итегез. Һәр вакытта да сезне күргә бирүдә без бик шатбыз. Бик зур Бик рәхмәт. рәхмәт сезгә. Исән булыгыз. Дәвам итәбез. Танылган язучы Рабит Батулланың шәхси музеена сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген Татар йөзе сәхифәсендә сүз бишек турында барыр. Сіз тағын Биіктау төбәгінің Шыршы ауылындағы Яткарханада сіз тамашашы болаrak күзетесіз. Міне Яткарханада біздің ең абыройлы бір орында ілініп тұра бишек. Бұл түрлі бишек бола. Тал бишек бола, тақта бишек бола, қабақ бишек бола. Бұл міне еме әрже бишек. Менә шулай алыш-шалышланган агачлары нык, аннан соң менә монда теге сугылган киндер, сугылган аның аслыгы бар. Бу малайлар бишеге, бәбиләр бишеге дисәк тә ярый. Чөнки менә монда җайланмасы писиткән вакытта теге борчылмасын өчен шунда ук писитә. Дә менә монда аның ялгашы, агып төшә торган ялгашы була. Менә ул шушы теге әрҗә бишек. Менә аның иң беренче эленгән бауга силә. Силә зыңгылдый. Бар төрле бишекләр сиртмәле бишектә дип атала. Менә сиртмәле кое буламы? Суны алалар, әйме? Авырлык белән алалар. Сиртмә. Менә бу сиртмә. Аннан бер кош бар, сиртмә койрык. Салла, менә шулай итеп койрыгын селкетеп тора. Ул сиртмә койрык, ягъни узын койрык. Менә бу силә. Силә. Хәзер менә балага чебен кирмәсен өчен, чебен уятмасын өчен аны име шелтәр белән каплый торган булалар. Менә. Менә шулай итеп аның тыныс, баланың тынычлыгын саклар өчен менә шушындый ниле шелтәр белән әйләндереп алынган була. Бу хикмәт, менә бу бау илмәк. Илмәк менә булай итеп аякка килә. Аякка килә дәйме? Баланы тирбәтергә. Нигә? Үзе бәйли. Менә бәйли менә шулай әби, яки анда яшь ана бәйли, эше тукталмасын өчен бала җылый башласа, менә шулай итеп тирбәтә торган була. Менә мин хәзер ни ориентирым юк, ләкин алар бик уста. Менә мәсәлән мин хәзер булай иттерә башласам бәйли алмыйм. Бәйли башласам бала тирбәтә алмыйм. Ләкин әбиләр шундый уста итеп тирбәтәләр иде, үзләре сөйләшәләр әле шундай бит. Әлләр инде ниләр шундай бит теге. Яңалыкларны сөйлиләр, бәйлиләр, бәйлиләр, бәбигә йокбаш бәйлиләр име. Үзләре бала җылый башласа менә шулай итеп тирбәтәләр. Бу бишектә үскән кешеләргә инде хәзер 80 яшь. 80 яшь, алар хәзер Шамилада торганнардыр әле. Килеп кайтып карасалар менә име. Менә шулай бәбәйнең кыш оясы бишек турындагы безнең дәресебез тәмам. Сау булыгыз. Хушча. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.